Бүгін Казанда Россия антрополог һәм этнологларының 13-ші конгрессы үз эшен дәвам итте. Анда 66 секция эшле, 2 түгәрәк өстәл утырышы үткәрелде. 750 чыгыш ясаучы. Шул исәптән Россиядә милли һәм дәүләт сәясәте хакында да фикер алышалар. Катнашучылар арасында 17% фән докторлары, 40% фән кандидатлары. Үзенең фикерләре белән милләтара мөнәсәбәтләрне өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре докторы Леокадия Дробежева да уртаклашты. Хәерле көн, Леокадия ханым. Фәннең гамәли әһәмияте турында сөйләсәк, сезнең үзәкнең тикшерүләре дәүләт милли стратегиясендә чагылыш табамы? Сама этносоциология рождалась. Этносоциология үзе Татарстан кырларында туды дип әйтергә була. Республика бөтен Советлар союзын чагылдыра иде. Беренче тикшерүләр дә монда узды. Без башланган чорда татарлар һәм руслар төрле өлкәләрдә эшләде. Татарлар күбрәк авыл хуҗалыгында, руслар сәнәгатьтә. Ә хәзер барысы да үзгәрә. Җәмгыятьтә социаль үсешкә ихтыяҗ бар. Кешенең мөмкинлекләрен тормышка ашыру проблемасы без өйрәнә торган төп мәсьәләләрнең берсе. Безнең кебек төрле милләт халыклары яшәгән илдә кешеләр бер төрле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Сияси тормышта да, сәясәттә дә, мәдәниятта дә. Хәзер моңа зур игътибар бирелә. Татарстанда да бит һәр милләтнең үз тавышы бар. Сезнең тикшерүләргә карасак, хәзер дәүләттә һәм җәмгыятьтә нинди күренешләр бара? Общая тенденция – это, вот, знаете, такая социальная активность человека. Бу так тенденция ул кешенең социаль активлыгы. Чөнки кешеләр дәүләт ярдәменә өметләнеп ятмый. Төрле төркемнәр, берлекләр активлашты. Бу бик мөһим. Авырлыкларны җиңәргә булыша, үсешкә юл ача. Россия милләтләре сыйфатында күп милләтле Татарстан халкы үзен ничек күрә? Идентичность, она изменчива всегда. Милли үзенчәлек ул күп төрле, һәр чак үзгәреп тора. Россиядән читкә чыккач кеше үзен Россияле дип атый. Ә Казанда икән үзен шушы урынга бәйле күрә. Соңгы тикшерүләр Россия бертөслелеге тиз үсүен күрсәтә. Этник охшашлык шулай ук көчле. Татарстанда ул 91%. Этнология һәм антропология хәзер барган күренешләрне күзәтә. Әйтик, безгә Донбасстагы хәлләр кызыклы. Анда төрле хәрәкәтләр, һәйкәлләр куялар, украин телендә язып, каядыр русча һәм украинча язалар. Бөтенләй көтелмәгән вариант. Ничек уйлыйсыз, сезнең тикшерүләр булачак халык санын алуда чагылыш табармы? Сейчас идет подготовка переписи, мы участвуем в подготовке. Хәзер әзерлек бара. Яңа техника халык фикерен дөрес күрсәтергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Ялганга урын булмас. Галимнәр сорауларны сайлауда катнаша. Мәсәлән, хәзер без кеше туган тел дип ике телне күрсәтә алсын дигән тәкъдим белән чыктык. Катнаш никахларда руслар һәм татарлар бар. Балалары ике телне дә күрсәтергә мөмкин. Леокадия ханым, җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Конгрессның уңышлы тәмамлануын телибез.